Менә безне бүгенге көндә илебездә күп санлы дини дәрләр бар. Аның башы, шишмә башы, шулай ук Россия хакимиятының, империя хакимиятының мөселманнар белән ике арада хезмәттәшлек итүне барып таша. Бездә ничектер шундый фикер туган бар инде, менә Екатерина килгәндә, аның мәгърифәтле монархиясы кысаларында ул мөселманнарга ирек биргән дип. Ул бит Европада яшәгән. Вот теге Европа илләрендә мәгърифәтчелекне күргән, ләкин Европа илләрендә бер кайчан да мөселманнарга ирек бирмәгәннәр. Чөнки алар анда килмешәк булганнар. Шуңа күрә ул алардан менә шушындай ирекне бирә кирәк дигән әйберне Европа тарихында ала алмаган. Гомумән алганда инде менә диннәргә шушы диннәрне файдалану идеологиясендә ансы әлбәттә мәгърифәтчелектә бар, һичшиксез. Әйтергә теләгән фикерем, татарлар, мөселманнар үзләренең дини хокуклары өчен көрәшеп, мәттәге шушы 1740-60 елларда барган көчләп чукындыру сәясәтеннән җиңеп чыгып, алай гына түгел, каршылык күрсәтеп, менә 1755 елда Батырша җитәкчелегендәге восстаниене оештырып, хөкүмәтне куркытып кына, үзләренең иманнары ныклыгын расатып кына киләчәктә бу конфронтацияның җүнлек белән бетмәсен аңлатып кына дин ирегенә ирешкәннәр. Менә анда инде менә баш восстаниеларында барсында да абызлар торган. Абызлар арттарак торганнар. Җитәкче булган я берәр батыр, яисә шушы төбәкнең бер күренекле шәхсе. Батырша восстаниесында Батырша бит инде ул имам, гыйлем иясенә түгел, ул Себер даругысының ахуны, хакимият тарафыннан билгеләнгән. Һәм шушы кеше әйтә, кафирләрне читкә җибәреп, безгә менә татарларга, башкортларга һәм казакларга берләшеп, төзелә кирәк үзебезнең дәватыбызны. Ягъни ислам идеологиясе буенча. Гомердә булмаган хәл. Менә бу беренче тапкыр. Менә шушыны күргәч, хакимият уйга кала. Менә шушының нәтиҗәсе буларак инде Петр Екатерина бер вакытында мәхкәмә шәргыя иша. Ансының да оешуы турында бер-ике сөйләп кирәк, чөнки барыбер нигезне аңлап калырга кирәк. Анда урыс-төрек сугышы башлангач, ике урында эләгә теге разведчиклар кулларына хат. Истанбулдан хатлар килә. Менә ничек тә булса, татар муллаларын күтәреп, фитнә чыгарасы иде. Ил ичендә. Шул рәвешле безгә сугышка җиңеллек китереп эшлисе иде. Менә шушыны белеп алгач, Баран Илюстрам улында бер кат Төркиядә яшәп караган була. Ул эшли проект. Һәм шуны патшага җибәрә инде. Менә безгә Оренбург төбәгендә ул бит инде үзе турында уйлый. Фитнә чыкмасын өчен эшләргә кирәк, оештырырга кирәк бер оешма, дәват оешмасы. Ул барлык урханиларда имтихан алсын, аларның ничек итеп гыйбадәт кылганнарын тикшереп торсын, шушы урханиларга мәктәп, мәдрәсә ачарга рөхсәт бирсен, һәм башкалар эшләр кушсын. Әби патша Екатерина II шуны карагач инде беренче пунктны гына калдыра. Без оешма төзик, ләкин Оренбург төбәгенә түгел, бөтен төбәккә, ягъни Таврия бу вакытта бөтен Таврийский губерния Кырым ханлыгы алынган булган. Кырым ханлыгыннан тыш бөтен ил буенча булсын бер оешма. Яки аның бер генә булсын чарасы, бер генә булсын аның таләбе,
bu mümkünde birincisi bütün ruhanilarda imtihanlara kira. Soğuş bara. Hakimiyet oylay. Buna iki kat bize gelekti. Yani küp Müslümanlar gelekken iken. Buna şu 1789 yılın dekabrında 88 yılda okuştuğa 89 yılın dekabrında Ufada şu Mahkemeye Şerqiye uyuşup gitti. Soğuş bita 91 yılda. Hem şu 91 yıllarda Mahkemeye Şerqiye fakat avullarda mağarşı içtimai bir kim tarafından tanınmagan, içtimai cemaat negizindagina gıybet kılgan abuzlarını jiyip imtihan ala. Ol iskitmele zorsanlar, min öleminde onu hatli hak kişini şakarıp bulmay. Min ölem bu ay birinişlerge Allah faydalanmada atmıyorsatinler resurs. Çünkü barabar ufağa getirttirip, imtihan aldırıp, көңіліне шерттіріп қарап, tanışıp, ең mühimi Kur'an'da ant ettirip, anda hakimiyet tarafından kiri kaytap işe ulaşkaç, demek bu kişi bizden kişi bula. Мен şu işine 2 yılda is gitmeli küp sonda elektrikli abuzlar okazı molla bulup giderler. Şulay edip netice bunday. Mahkemeye Şerqiye ol şiit illerdeki emissarlarının hem halif Türk Sultanı'nın hem de orta Aziye'nin şulay yok. Dini yığıntısına birleşme turgan hakimiyet tarafından rastlanan hem Müslümanlarda siyasi strukturlarga loyal qarash formalaştırу için uyuşturulgan devlet uyuşması. Onun başına koyulan müfti. Müfti indi onu imperator rasap koyatırgan bola. Uzi imperator uzi. O indi bu vazifani başkarı için ne derecede yukarı orun alıp durduğunu köşede. İkinci mesele o indi dinde olsa zarpatı da yukarı. Lakin tabi arangıqta kirmegen. Tabi arangıqta onun derece yok. Hem ona itlerinde dağın 3 Kazan Tatarlarından koyulgan kazılar. Şunda mene ol Mahkemeye Şerqiye ismin kuşkanı indi şu birinci müfti hem Kurasın o bilgilegen Kazan tübeğinden 3 ruhanini de. Onlar indi şu Mahkemeye Şerqiye sonradan Orta Rusya imperiyasında orta katlam Suud uyuşması deyip ona indi şu 3 kişi hem onlar aşım tırgalıp deyişmağında 3 yıl sayın. Bulardan dışında onun kanseleriyesi bulgan özünün üstlerinden şahitlarının Leo deyişması köpeginde. Bir kadar vakit Arimur'da tırgandan sonra o geri Ufa'ya katlan hem şunda 1917 yıla kadar, 18'e kadar 17'ye kadar indi şunda işlegen, binalı bulgan Qazılarның hizmet hakkı birinci vakit yaxşı bulgan. Şunadır onda indi ilimlirak, işaretin bile tırganırak Qazan bolları saylangan deb uylisi kile. İkinci mesele onda bütün kağızlar bargan Rus tilinde. Qazılar Tatarcha yaşap oturganlar onda indi tercüme etkenler de çağırganlar. Yani devlet işi tertibimizde kirap bulgan. En avuru indi şol birinci müfti Muhammadjan Hüseyinov bik avtoriter kişi bulup mene şu kilgen yaxşı ilimli qazılar bilen ortaklık tapmışa alarını buysundırıp özüne şulay işlerge tırışıp fitne şağa tırgan bulgan. Onda bitinde onlar qaytıp söylegenler 3 yıldan soň. Mene buzulgan münasebetler. Şuna göre iş artık
яхшы бармаган дип уйлыйсың, ләкин Мөхәммәтҗан Хусайнов ул үзе офицер булган, разведчик, һәм инде әле тагын менә теге кеше йөзләге Казак даласына барып, бик күп кенә солтаннарны Müslüman теге хөкүмәт ягына аударып кайткан, авторитеты искечке югары булган, турыдан-туры хат язга торган булган. Әйүп патша ул Әйүп патшага аннан Павел бергә, аннан соң Александр бергә, барысы аның дәрәҗәсен таныганнар, ярдәм иткәннәр, акча биргәннәр, һәм ул бөтен мөфтиләр арасында иң югары дәрәҗәгә ирешкән. Андагы урысча яхшы белгән, Европаша белгән, аны хәтта гаепләгәннәр инде 5 вакыт намаз укымыйсың, анда ефәк кием киясең, яисә алтын савыттан ашыйсың, шундый инде гаепләүчеләр дә булган. Син мөселман шак түгел дип әйтәсе килә инде. Ләкин менә шушы авторитеты белән ул менә оешкан мизгелдә казыйлар белән тормыш шикелле чыкмаса да, шушы оешманы аякка бастыру өчен, дәүләт дәрәҗәсен таныту өчен зур эшләр башкарган. Һәм кайтып, андагы губернадагы чиновникларга указ бирә торган булган. Мин кайттым император янына. Менә миңа шундый бүләк итте. Мин әйткәнне үтә дигән. Чиновниклар анда башкала чиновник аппаратларына üstlerinden şikayetler yaza, küçükten işikte olsa ortaklık tabanına tırışkanlar. Onun indi avantüristik olarak karakter bulgan mı, ili ortak kıyı bulgan mı, şikayetler köp gitkeş, bunda tege jirli sutta tekşirip kurulması için, anda betinde көңілі түгел. Ана саңалы бүтәл кишәгенә типкеләп өртәйді, ұрышып өртәйді жерлі хакимиятіне. Ул әйткән, ұрсат алған Александр бірден мүфтинең эшләрен карарга тиеш Сенат. Сенат ул иң югары апелляционный һәм судебный орган илдә. Шулай итеп дәрәҗәсен бик каты күтәргән. Һәм ул гомерлек инде бөтен мәхкәмә шәргыя да бу рәис булып торучыларга да шушы тәртип кергән. Ул да түгел, үзе инде гильдия көписе булса да, аңа җир сатып алырга. Ул да түгел, хәтта крепостнойлар алырга да рөхсәт бирелгән. Шәгәрмә рәвешендә. Патша, император андый хукукы бар. Шәгәрмә рәвешендә теләсә эшләргә. Булар барысы да беренче мөфтинең ни дәрәҗәдә югары статуска ия булуын арасы торган указлар. Әйтергә кирәк, ана соңгы ике мөфтидә менә безнең Габдусалам Габдрахимов һәм Габдулла Сулейманов та шул дин әһелләреннән чыккан кешеләр булып, мөселманлар тарафыннан танылганнар. Дөрес, әлбәттә, монда күп сүзләр булган инде. Ничек итеп инде ул мәхкәмә шәргыяны танымаганнар. Андый ислам динендә андый оешма юк дигәннәр. Ләкин акрынлап барыбер шул Уфага барып имтихан биреп, аралашып, һәм инде үзләренең чыннан да алардан бәйле икәнләрен тойгач, менә вакыт үтү белән әйләнгәннәр шушы оешмага эшләргә. Казылар буенча һәм әйтергә кирәк инде менә аларның зарплаталары артык югары 36 елда күтәргән зарплаталар, аннан соң артык күтәрмәгәннәр. Аннан соңгы мөфти Сәлим Гәрәй Тәвкилев, ул инде отставдагы отставникка чыккан офицер, бик бай нәселдән. Аның өчен инде теге зарплатаның кичкенә булып зур уйламаган. Шуңа күрә ул шушы эштә эшләп йөргән, инде Мөхәммәтҗан Султанов тәхеткә утырган зур гаиләле чиновник. Ул эшләй торган булган инде судебный пристав булып. Мизәлә язында мөфтинең зарплатасыннан кичкәрәк булган. Шуңа күрә әйткән, мин монда килә алмыйм. Миңа югары зарплата кирәк. Шуңа соң хөкүмәт аның зарплатасын күтәргәч кенә мөфти булып эшләргә риза булган. Димәк, менә Мөхәммәтҗан Султанов та, Сәлим Гәрәй Тәвкилев та, алар икесе чиновниклар. Алар икесе дә дини белемнәре булмаган шәхесләр. Алардан билгеләнүе менә бу мөфтилеккә тәкъдим ителгән кешеләрнең
төп критерийni ашып сала. Нинди критерий? Ул да булса, ул кешеләр беренче чиратта хакимияткә тугры булырга тиешләр. Белемләре, дәрәҗәләре ансы инде икенче планда. Безнең инде 1915 елда тәхеткә утырган Мөхәммәд Сафа Баязитов ансы Мөхәммәдиядә укыган, шулай ук инде гимназия тәмамлаган, һәм дини белеме булган, һәм дөнья белеме булган шундый шәхес. Ләкин менә шушы шәхеснең эшчәнлеге 17 елда патша самаҗа җимерелгәч юкка чыккан. Аны хәтта бер вакыт әле бер кадәр төрмәдә утырганнар Уфа шәһәрендә. Казыйлар турында әйткәндә, менә шушы 36 елларда бәярткан саен зарплата кичкенә булу сәбәпле Казан губернатор руханилары үз араларыннан җибәрә башлаганнар теләсә кемне. Чөнки 3 елга китәргә кирәк, гаилә белән мондагы өйнең капканы ябып дигәндә мал-туарны калдырып. Анда зарплата кичкенә, әгәр синең тавышың юк икән, эшләргә бик авыр. Беркемнең дә анда китеп эшлисе килмәгән. Ләкин аңлаганнар, что оешма безгә кирәк, ул безнең мәнфәгатьләрне якларга мөмкин. Шуңа күрә җибәргәннәр. Мөфтиләр анда бит инде Габдүссәлам да, Абдуллах Сөләйманов да үзләре мулла булсалар бөтен эшли алмаганнар. Ул булган коллегиал оешма, ягъни мәхкәмә шәргә 3 кеше катнашырга тиеш булган. Берсе анда мөфти булырга мөмкин, мөфти булмаска мөмкин. Иң күп тавыш җыеп алган казый, өлкән казый саналган. Менә 3 кеше карары гына канун көченә ия булган. Һәм әлбәттә мөфти инде һәр вакытта анда эшләп утыра алмаган. Тегеләре эш тәртибен белмәгәннәр, кара чыгара белмәгәннәр. Шуңа күрә гадәттә яза торган булганнар инде Казанга җибәрегез безгә ахуннарны, җибәрегез безгә мөдәррисләрне диеп. Ләкин һәм килеп чыккан буларның конфликтлары инде теге авторитар эшләүдән бигрәк муллаларның, дөресрәк килгән казыйларның белемнәре җитмәүдән. Эшне эшләп булмый. Тәфкил вакытында тагын да урап булган тәфкил үзе дин эшләре гомумән. Менә шуңа күрә бу казыйларның эшчәнлегендә бик күп хилафлар булган. Һәм бу тәртип барган Мөхәммәд Султанов килгән чакка кадәр. Мөхәммәд Султанов әйткән, хат язган инде. Булай эшләп булмый. Әйдәгез, миңа ул хукуклы бирегез, үзем билге торган булам. Шулай итеп, шушындый хукук алгач, 1890 елда үзенә беренче елда үзенең туганы куйган, икенче елда инде килгән Ризаттин Фәхретдин. Ризаттин Фәхретдин инде җибәргән булган үзенең китапларын мөфтигә бүләк итеп. Укыган да мөфти, караган да бу зиһенле балай чакырган моны алдан. Теге указга инициатива язгач та әйткән, менә тиздән урын булырга тиеш 92 елда. Ягъни анда тәртип шундый. Бер мулла китте, теге сайлап куелган. Аны урынына икенче сайлатмыйлар уже. Яганы куялар. Тагын берсе китте, шулай да куеп барганнар инде. Ләкин кинәт кенә бер казыйның күздән ашарып киткәндә, аны бер ел алдан чакырганнар. Шушы рәвешле килеп эләккән монда Габдрашид Ибраһимов тарадан. Ул анда килеп йөргән булган инде танышып. Шушы рәвешле килеп эләккән монда Хәсән Гатагабаши, ул да китап җибәргән булган. Булай бүләк итеп инде. Китап килгәч, бу инициативалы, гыйлемле, үз сүзен әйтә торган кеше дип кабул ителә бит инде. Менә шулай итеп, кинәт кенә монда җыелган милләт язмышына битараф булмаган, гыйлемле, гыйлем алырга тырыша торган яшьләр. Һәм әйтергә кирәк, Мөхәммәд Султанов ул таланты булган шундый эшне оештыра белгән. Бу эшли торган кешегә мөмкинлек биргән. Эшли торган кешегә мөмкинлек биреп, бүтән кеше белән тигез сөйләшкән.
Анда теге әйтергә кирәк, башка канцелярия хезмәткәрләренә дә шундый яхшы мөнәсәбәттә булган, шул рәвешле кыска гына вакыт эчендә тәфкил эшли башлаган инде ул. Анда шулай килеп чыккан. Анда бит инде мәсәлән теге өстәл начальниклар урыслар булганнар. Тәрҗемәчеләр аерым булган. Эшне җиңеләйтү өчен бу иң башта тәфкил итсәң башлап инде өстәл начальникларын куйганнан татарларны. Ул ике тел белә, эшләргә җиңел. Расход та кими. Аннан соң инде ул хәтта секретарь булган. Секретарь инде ул теге хакимиятнең, рус хакимиятенең теге күзе һәм колагы. Аны татар кешесен куйган. Яза башлаганнар шуннан соң менә Мөхәммәд Яр Султанов бөтен мөфтине татар мөфтиятенә әверелде. Дәрдә бер урыс та калдырмады, төп вазифаларда дип. Һәм шушы рәвешле иң әһәмиятлесе монда килгән җәятчеләр, яңа карашлы кешеләр, һәм алар үзләренең карарлары белән, эшләре белән инде шушы күп кенә яңалыкларны кертә башлыйлар. Менә беренче мөфти, ул эшли проект, үзе дөньяви белем алган бит инде ул. Аның балалары һәм менә Фатыйма дигән кызы Мөккә урдасының соңгы ханына тормышка чыга. Коръән белә, Европа телләрен белә. Анда баргач Петербургка Николай белән катнаша балларда бергә биеп йөри. Казанга кайтышлы керәләр инде, Карл Фоксына керәләр. Карл Фокс әйтә, Фатыйманың ди татар морыс икән аерып булмый. Киемдән генә түгел, сөйләшүе буенча. Ике яхшы шундый белем биргән. Һәм ул уйлый бит яшәп милләт турында. Безгә дә ачарга кирәк. Дөньяви куерда, Уфада һәм Казанда. Һәм инде шулардан дин әһелләрен бер өлеше дөньяви интеллигенция булсын, дин әһелләреннән яхшы белгеч русча белә торган кеше әзерләргә дигән проект чыккан була. Әлбәттә, монда инде проект үтәлми әлбәттә, ләкин кешенең шундый милләт турында кайгыртып проект язуы, шуның артыннан йөрүе дә бик кыйммәт. Аларның күп эшләр тормышка ашмаган әлбәттә. Инде, мәсәлән, Габдусәлам Габдрахимов шулай ук тыйб буенча, медицина буенча күп кенә карарлар кабул иткән. Аның вакытында инде Казанга университетка укырга килгәннәр теге Миширәк һәм башка гаскәрләрне дип әйтергә. Моллалар белән сөйләшеп, байлар белән сөйләшеп, Мәккә мәкәсендә. Анда Уфада мәчет төзеткән, аннан соң инде вакыф йорт төзеткән, килгән кешеләргә яшәргә бит инде урын. Килгән моллаларга вакыф йорт төзеткән. Менә Хуҗа Сәгыйтов төзегән Казан Арча бае. Ул да инде тиктималдан төзмәгән. Аның менә данлары бар. Ул вакытта бит инде таможня аркылы чыгарганнар Казак даласына. 3тән 2 байлык сата торган товар. Аныкы, ягъни ул Уфада мәчет төзеп, бөтен тирәттәге мөселманнарның инде авторитетын казанганда үзенең эшендә эшләгән, мөфтигә тыңлаган булып чыга инде. Бик зур эш. Ул вакытта Уфада мөселманнар юк. Шул бер-ике йорт булгандыр инде. Мөфти йорты, казылар яшәгән йортлар. Әйтик инде Габдулла Сөләйманов керткән 4 проект керткән, дөньяви җәмигъ һәм 5 вакыт намазлар укый торган мәчетләрнең проектын кертеп зур эшләгән. Шуннан соң инде бурап кына 2 кыйыклы мәчетләр сала башлаганнар. Аннан соң ул эшләгән тагын бер зур эш, ул да булса аны әлбәттә эшләгән өстән кушып, министр кушуы буенча мөселманнарга никах өйләнешү кагыйдәләрен. Анда менә шунда керәм бер штаб безгә никахны укырга килен ягында мәҗбүри рәвештә киленнең, хатын-кызның кияүгә чыгу турында үзенең сүзен ишетеп тормышка чыгарырга. Аннан соң инде керә инде, мәсәлән, анда шул вакытларда аннан соң кереп китә
солдат қалынған, солдат қалғанлар бітінде 25 жылға. Кішінің ғұмыры өтіп кетті бітінде, алынған болса. Ейсе сүргінге жіберелерінде ғұмырлікке 10 жылға, 15 жылға. Онды қатын қызларға енді бір жағат еткенде ерін айырып, молда, яғадан кеуге шығарға мүмкін тұрында енді. Hem tağın anın bir zor işi olda bolsa ol Ufada mahkemeye şerganın binasını tüzey. Bunda zarak tağın kaç şeyler kettirinde. Mine şu 36. yıldağı Ştatlar Respublikası boyunca akşa verilgenden soň hükümet akşa arttırmay qazılarga da başkalarga da üstüme ştatlar bire. Çünkü iş kölemi arta. Meşitler sonu arta, halk Kil yazışı var avitinde bunda. 1829 yılda kiritilen Amerika'na kadar yani onlarını 2 exemplar bastırıp hakimiyetten akşa algan bolalar indi. Şunu her mahalleye satıp berip şundan bir exemplar kirişeye başlagaç kapital kirip çıga. Olda tugul Mine bizden Abdüsselam Abdurrahimov yürübütünde bina sırap. Aytken bula. Ayda ortalay tüzüybiz. Yartı min jiyam. Yartın siz biresiz degen bula. Ufada hazır tüzü başlıyorlar. Struktura binalarga akşa sırıyorlar. Mahkemeye şerge sırgan tutkan bulalar. Şundan sonra indi siz şahit etkenin akşam var mı? Akşam yok. Şundan sonra kirteler mahsus salım. Müslümanlar nikah hukukanda onda neşedirttiğin birlikte iş bağlar. Hem şu şuna akşa yıla başlıyor. Şu yılgan akşaga akırın qazılarga üsteptili başlıyorlar. Başka hizmetkarlarga üsteptili başlıyorlar. Şulay aytıp gelip çıga onda ahır çekte Müslümanlar özleri şu salım hesabına en başta tüzüp çıgalar şu binanı mahkemeye çıgan. Ondan sonra indi şu salım hesabına qazılarını hem indi qağaz alıp hem tağın başka şığımlarını kaplap onda eğer de 3'ten 2'si şu halktan jeyilgan akşa için hesabına bargan dep aytsam, yağış olmaz. Şu rəvişli Müslümanlar özleri mahkemeyeni, şer'iyeni tutuda özlerinden isketkiş zor ülüş kurtalar. Endi kelip aytası kele mine tefkilif turunda endi türlü sözler var. Onu endi mercaniyete köp sözler söylep berip de turmuşun planlanan turmuşka aşırılmayan kişi boldu deyip. O şundan da şulay. Bizimden bilemiz şu Hüseyin Faiz Hayef bilen Yaڭaşa məktəb tüzütəndə proyektdən. İki övrgə işləyən bolalar anı, şən köngüllər işləyən bolalar görəsən indi, ol barıb çıxmay. Şul vaxtda, 61-ci yılda əli işləyən bola bir proyekt, ya ol tüzü yaڭa ustaf. Məhkəməyə şərgəni ustafın indi bulağa teyir, o şunu işləb çığa. Şunu jibərə hakimiyyətə. Anda indi ol, əйтəbinə, kişkinə ollarda aşara kerək bizgə. Kıymetxaneler, mollalar tutuşun. Bizge hizmet arttıra gerek. Bütün hizmetkarlarga da. Mektep medrese turunda koyartıra gerek. Onlarını hatta yani şu şeravuşlu din institutlarının derecelerini kurtarı boyunca bir zor proyekt takdim ete. Kızanışa karşı anıl projekte Şul qağazasında qala, men o dokumentlarni bastırıp çıkardım. Hem indi mine şunu bulgaç, tertipli bilgaç, ol her vakitte da din ahillerini yoqlaytırgan bola. Mesela aşalar indi 1872 yılda bitinde aşalar Rus-Tatarsk училищелер Ufada hem Sankt Peterburg'da. Anaşkan boğalar müftinin iyi yanındağına kişilerin bir yurtta, onun karşısında meşit bula. Tolstoy, o vaxtda Halk Məğarifi Ministri, hem Sinod,
O bir prokuror tekşürü bile kilgeç küre. Mesela bunda okuşu bağlar birden orası yakşı olmuyorlar. Tekünge bir şapkar yol arkadaşı çıkıp meşgul çıkıyor iken bunlar. Bu grup taraf içinde. Eyte bu olay bulmay. Eyte biz bunu yapıyık. Ondan sonra koşuyla Kazan'a. Çünkü bunlar müftü bularga tiskari yığıntıyası. Yeni tiskari yığıntıyası gil Müslüman eyte bularına. Buna şu aytıp, indi hem bunun kilip şayağa konflikt Krzyżanowski isimli o vaxtdagi general gubernator Оренбургның ol qaytқан buла Polşadan. Polşada bütün восстание бастыралар. Менә шундагы төбәктәге наместникның урынбасары була. Һәм ул монда кайта да инде башта теге шундый антипольский настроениялар белән шуны күчерә мөселманнарга да. Соңыннан аңлый инде ул мөселманнарның аларның теге дәрәҗәләре, аларның мөнәсәбәтләре патшага уңай икәннәрен. Ләкин башта бик каты концерт китә һәм ул әйтә, яза. Аны аты müftüni araştıra kирәк дип. Һәм инде хәтта 1872 елда Уфа губернаторы хат яза. Безгә мәхкәмәгә шәгый ябара кирәк ди. Чөнки хәзер бу ул бит күрә даими рәвештә киләләр муллалар. Шәһәрдә гел мулла, татар юк, мөселманнар юк, гел муллалар йөриләр. İmtihan bile kiralar, yaysen başka işler bilen Mahkemeye Şerqiye Müslümanlarını birleştiren uyuşma gaylana bara. Onu kaygırdatırgan uyuşma gaylana bara. Müftimiz zakonlarını bile hat yaza. Onun yazayında ol bütün şu anlatırgan aytıp. Hem indi hükümet cevap veriyatı iş bula. Bunu yapara kirakti. Indi İlminski bir makalesinde yaza bu bizden müftüydü. Yarım fanatik. Ben nişe gitip müftüne o patşaf etleri kan kıygametinde o. Soğuşlarda bulgan. Ant etken. Yani şu derecede İslam'dan неприятие başlangıç edip etirgen mümküninde. Hem bile şu vakitte onun işçenliği 72 yıldan başlayıp Qaraş Uzgar'a, Mahkemeye Şerqiye'ye bu hükümet işması değil. O bir hükümet işması olsa da o Müslümanların menfaatlerin yakıtlarına işmeye iken de buluyorlar. Ne için? Çünkü başlarına yana siyaset, liberal reformalarının tüp magistral liniyası olsa akırınlap Resmavayet devletten Rus devleti yetiştiriyor. Rus devleti. O indi o предполагает Müslümanlarına Rus dili öğretiyor. Onlarına nagarak integrasiya yasav. Yönelişinde iş başlav. Bu kitire Müslümanlarının işlerine takşınuğa. Hemen şu bütün jalıbılar, bütün şikayetler kıyatırgan bulan Mahkemeye Şerqiye'ye hemen de müfti onlar turunda fikir toplap yazatırgan bula patşağa, imperatorga. Hem şu eyberini anlap alırlar bizning sevdagarlarda. Sevdagarlar bana karşı yürüyen bağlar indi biz Müslümanlardan vakilleri, vakilleri. Lakin hakimiyet onlardan sıkışıya sanamay. Dürselegi vakilleri sanamay. Çünkü onlar gadi Müslümanlar. Akşaları da köp. Birinci gildiye, ikinci gildiye, üçüncü gildiye. Yok ise. Onların sözleri öte şehir cemiyetinde. Lakin onların mulalar üzerine avullarında vakil. İmperi kuleminde vakil birden mesele tutan kişi müfti bular. Hemen şu anlap alıp 1883 yılda Kazan bayları indi eydiler. Biz sizin hizmet hakkınızda kuytarabız bir Müslüman kadar bir yılga. O büyük zor sunma bular. Hem özünü iki kişini takdim ettiler özlerinin arasından. Münne Muhammed Salih bularının birisi, Kazan mullası. Hem indi şular arkalı akırın gına müftiyetke tesir iterge oylayan bularlar. Lakin bir yıldan 2-3 yıl ötkeşalar kere kaydıp gittiler. Gile indi Muhammed Sultanov. Hem o üzeri reform başlıyor. Hem onun reforması neticeli bular.
Менә шул Мөхәммәд Расулуллаһ турында күбрәк сөйләп китәсе килә. Ул инде шул хәтле урыс чиновнигына әйләнгән була. Беренчедән, Рождество җиткәч, мөфти барлык чиновниклар өйләренә барып котлап чыга. Аларның күзләре шапмак була. Чөнки Тәвкилев утыра иде баңарча. Бер кая да бармый иде. Ике атна үтә, әле эшкә кермәгән, эш рәтен белмәгән. Патша императорга хат яза. Патша җәнаплары, мин сезгә шарашырга телим ди. Шарашырга телим. Һәм шарашада. Ягъни ул настолько шул система кысы була, эшли башлый. Моны бу бит инде менә теге мәхкәмә шәргыйне структурасы буенча алып караганда, ул буйсына ике оешмага. Менә барлык мәсьәләләр буенча ул буйсына Уфа губернасы, имашта Оренбург губернаторына. Уфа губернасы ешкач, Уфа губернаторына буйсына. Дин эшләре буенча анда Эчке эшләр министрлыгының теге чит диннар департаментына буйсына торган була. Менә икеләтә. Ягъни ул килеп чыга губернаторның кул астындагы бер чиновник сыман эшли торган була. Һәм ул нәрсә эшли? Мәхкәмә шәргыйгә 100 ел тулганда хат язып императордан рөхсәт ала һәм берничә тапкыр мәхкәмә шәргыйгә бинасында губернаторны чакырып, барлык губернатор түрәләрен чакырып, бер якка утыртып, икенче якка шушы Уфа төбәгендәге, Оренбург төбәгендәге ахуннарны чакырып, үткәрә зур чара. Һәм инде соңыннан алар бергә утырып иманлар ишеп, патша хөрмәтенә, мөфти хөрмәтенә шундый Россияның киләчәген үссен өчен шушындый бер зур чара үткәреп, беренче тапкыр татар ахуннары губернатор белән янәшә утырып сөйләшәләр, аралашалар. Менә шушы рәвешле ул эшне яңача корырга омтыла. Икенче аның зур эше, менә 1898 елда аны казылар эшләр инде. 300-гә якын шушы җәятчеләрне җыеп, алар махсус бер оешма төзеп, кара кабул итәләр киләчәктә татарларга гади телдә генә китаплар язырга һәм гади телдә төрле һөнәрләр турында, агрономия турында, ат карау, терлек карау, үй салу, кирпич басу, кирпич сугу дөресрәге, шушындый китаплар эшләргә. Аннан соң 4 еллык арасында 4 еллык башлангыч җәят мәктәбенең программасын һәм шуңа дәресләр булып чыгалар. Кем нәрсә язарга тиеш. Ләкин менә бер елдан соң инде анда Хәсән Гатага баш авырып китү сәбәпле аның җылышы булмый, ләкин кыска вакыт эчендә шушы 4 еллык җәят мәктәбенә дәресләр эшләнә. Буларның берсендә мөфти катнашмый, ул читтә йөри. Чөнки аның иң курыкканы артык якынайып китеп, хакимият тарафыннан үзенә ышанычсызлык туу. Ягъни мөфти белән җәмгыятьнең карашы алар бер яклыга тиеш түгел. Мөфти булырга тиеш хакимият яклы. Шуңа күрә үзе анда катнашмаса да, шушы эшләрне алып бара ул. Рус-Япон сугышы тәмамлана. Ул вакытта инде теге лазаретларда анда бит бик мөселман эләгә сугышка. Лазаретларга фронтта булган мөселманнарны кайгырту өчен билгеләп куйганнарга магына сугыш вакытында вакытлыча хәрби муллалар һәм менә шуларны чакырып, офицерларны чакырып, ул 1905 елда 6 елда үткәрә махсус җылыш һәм шунда кара кабул ителәләр алар. Һәр 304 мең мөселманга бер хәрби мулла куярга. Теге тыныч вакытта да. Аларга жалованияны һәм теге командировочный расходларны инде башка
руханиларны кадәресен югары итеп куярга. Һәм аларга теге кеше күңелендә түгел, барып вәгазьләргә хук бирергә. Һәм мөселманнардан хәрби гаскәр төзергә. Ул вакытта инде алар муллалар да була, шушындый таләпләр белән. Һәм әйтергә кирәк, аның таләпләрен хәрби министрлык ишетә. 1908 елда хәрби округларда хәрби муллалар булдырыла, һәм аларның статуслары, хезмәт хаклары теге православ хәрби попларны булмаса да, христиан, башка христиан дин әһелләренең хәтле күтәрелә. Аның инде тагын иң зур башкарган эше, менә 1905 елда Уфада дин әһелләренең курултайы үткәрү. Анда бит инде шундый хәл килеп чыга. Рус либераллары эшлиләр, хөкүмәткә мөрәҗәгать иттеләр реформа үткәрү турында. Революция башлангач, хөкүмәт шуларның фикерләрен алып, тәкъдим итә инде халыкка петиция бирергә. Һәм татарлар петиция бирә башлыйлар. Казаннан, Стәрлетамактан, башка шәһәрләрдән, һәм авыл җиреннән. Һәм карыйлар, ул вакытта бит инде, мәсәлән, гимназия биргәннәр петиция, алар үзләренең турында язганнар. Промышленник биргәннәр үзләренең турында. Ә мөселманнар мулламы ул, сәүдәгәрме ул, шәкертме ул, яисә инде хөкүмәт тәшкил итәргән бер чиновникмы? Барысы да дин турында язалар. Бу дөрес түгел. Шуннан соң Витта әйтә, ул вакыттагы министрлык кабинетының җитәкчесе, булай булмый. Бүтән алай сез бит инде җавап бирәсез шушы дин эшләре буенча. Җыегыз муллаларны, миңа төзеп бирегез петиция. Сезнең нинди таләпләрегез бар, чтобы киләчәктә без аларны карап инде яңа кануннар чыгару өчен. Мөфти җыя бер төркем руханиларны. Аларга ияреп килә дөньяви кешеләр дә. Аларны кертмиләр әлбәттә ул курултайга. Ул курултай 10-15 апрельләрдә үтә. Һәм алар эшләп чыгалар, азат уйкыта түгел, өр-яңа устав булган алыштыру өчен. Һәм ул уставны эшләп бетереп җибәрәләр хакимияткә. Анда өр-яңа әйберләр язган булалар. Менә шулар турында бер-ике генә сүз әйтеп китмәкче булам. Мөфти үзе катнашмый. Ул ачып җибәрә дә, йылышны дашасына китеп бара, бүтән эшне башкаралар, казыйлар. Соңыннан инде хат язганда инде теге проект җибәргәндә әйтә, мин анда катнашмадым. Ягъни минем аны турыдан катнашам юк, менә шушы муллалар үзләре хәл итеп җибәрделәр дигән җөмлә кертә. Теге читтәре калу өчен дип әйтәсе килә инде. Анда алар тәкъдим итәләр, Россиядә граждан хокуклары булырга тиеш. Ислам институтлары, православ дине дәрәҗәсендә шундый статуска ия булырга тиеш. Дин иреге булып, бүтән мөселманлыкка чыгартылган кешеләргә, керәшеннәргә үзләренең диннәренә кайтырга хокук булырга тиеш. Шулай ук Моңарчы белән рөхсәт ителмәгән ахуннар округлары, анда һәрбер 100 приходка, мәхәлләгә бер округ булып, ул инде шушы мәхкәмә шәргыянең төбәктәге вәкилләре рәвешендә руханилар өстендә контрольлек итеп, мәктәп мәдрәсәләрдә уку программаларын тикшереп торырга тиеш. Һәм инде төзергә яңа идарә, аның составына кертергә мөдәрисләрне, эшләргә 3 баскычлы уку йорты. Моңарчы инде менә безнең бит инде теге башлангыч һәм урта мәктәпләр бар, ә югары мәктәп дәрәҗәсендәге мәктәпләр күп түгел, бәлки булмагандар да. Аны бер кемдә тикшереп карамаган. Һәр хәлдә менә 19-нчы йөзнең беренче яртысында кадәр инде татарлар бит инде укырга барганнар Бухарага киткәннәр инде анда югары дини белем алабыз дип. Ягъни ул вакытта әле бездә теге югары белем ала торган дип әйтерлек уку йорты булмаган дигән сүз. Һәм тагын тәкъдим иттеләр инде менә
1870 елдан мәктәп мәдрәсәләр, 74 елда мәктәп мәдрәсәләр мәхкәмә шәригать карамагына алынып биргән була. Анда халык мәгарифе министрлыгына бик кызык хәл килеп чыга. Укыту алынган, анда эшләтергән мөфти муллалар барысы да мәхкәмә шәригатьгә буйсынган. Сүз бара инде менә шушы аларның барысын да кире кайтарып, һәм дөньяви, һәм җәдиди, һәм инде кадими мәктәпләрнең барысын да ачуны мәхкәмә шәригатьгә карамагына тапшырырга, һәр авылда мәҗбүри рәвештә мәктәп ачырга, мәҗбүри укыту кертергә. Менә шундый кискен таләпләр куелган була. Һәм инде моңарчы бит инде мәсәлән авылда, мәхәлләдә кем монополист? Имам хатиб һәм тагын имам икенче мулла инде. Тәкъдим ителә эшләргә өч үзәк. Беренчесе рухани булмаган, бәлки рухани да булган мәктәп җитәкчесе, мөтәвәллият, өч кешедән торган, һәм мөтәвәллият, мулла һәм шушы укытучы, өч кешедән торган җитәкче, яңа төрле мәхәллә оештырырга тәкъдим ителәләр. Ул да түгел, тагын бер яңалык, мәхкәмә шәригать тулысы белән үз кулына алмакчы була урта һәм югары белемне. Ягъни мәдрәсәләргә укытучыларны фақат мәхкәмә шәригать билгеләргә тиеш була. Бу инде тулысы белән мәктәп реформасын үткәрү өчен үз кулына бүтән хакимиятне алырга тиеш була. Моңардан тыш инде бүтән казыларны сайлап кую, мөфтине сайлап кую кебек шундый радикаль таләпләр дә була. Ягъни мин аны радикаль дип әйтәм. Буларны үтәсәләр, Россиянең бик күп үзәк аның нигезен тәшкил иткән кануннарны үзгәртергә кирәк була. Һәм менә шушы эшләрнең барысы да күләгәгә торып, мөфти Мөхәммәдъяр Солтанов башкарып чыга. Менә шуннан да оешма инде барлыкка килә хакимият тарафыннан контроль тоту өчен. Чынбарлыкта караганда мөселманнар инде алар аерылып чыгып, нинди булса ял төзү турында уйламыйлар. Аларның максатлары менә теге билим, ягъни менә шушы оешманы оештыргач, хакимият инде мөселманнарны күзәтән дип уйлагач, шушларда гына аларга мәктәп мәдрәсәне арттырырга, гыйлемле муллалар әзерләргә мөмкинлек туа. Ягъни менә шушы шартларны тудыручы мәхкәмә шәригать. Хакимият шулай дип уйлый. Һәм ирек бирә. Бит ул күрә дин көчәя. Дини бит идеология. Ләкин үзәккә куя шул сәяси лаялыкны. Икенче бик мөһим инде әйбер ул да булса, татарлар бит инде ул хәтта традицион җәмгыятьтә яшиләр. Горизонталь элемтләр көчле түгел. Ул элемтләр була фақат менә элемтләр була суфилык буенча, линиясе буенча. Суфилар бик күп. Тагын була шушы сәүдәгәрләр арасында инде ярминкәләргә йөреп аралашкан булалар бик каты. Башка элемтләр булмый. Менә шуңа чыгып караганда мәхкәмә шәригать ул аларны дин әһелләрен берләштерүче бер оешмага әйләнә. Аннан соң бит әле ул мәгълүмати мәхкәмә шәригать исемле журнал чыгара башлый. 8-10 елларда чыга, аннан соң Баязит шикелгә чыгара башлый аны. Аның аркылы да бик күп кануннар тарата. Менә үзенең чыгарган указлары белән, ул аңлатмалары белән аларга мөмкинлек бирә ничек итеп мулла булырга. Хикмәт бит нәрсәдән гыйбарәт. Менә мәдрәсәдә укып чыгалар алармы? Мәдрәсәдә мулла булырга өйрәтмиләр бит. Аларга хәтта Коръәнне өйрәтмиләр җүнләп. Тәфсирдә юк. Соңгы елны гына муллалар укыйлар Фараиз китабын, ягъни теге ничек итеп милек булырга. Бу төп милек булу төбәй бер бит. Төп эш шул. Шуңа күрә алар инде соңыннан гына я үзе укып бетергәч кенә үзлегенә өйрәнеп бириләр. Кадим мәдрәсәсе башка белән бирә. Ул гыйлем ясый әзерли. Монда практик эш кирәк. Шул вакытта хакимият эшләүләр кирәк. Менә шуларның барысында акрынлап өйрәтеп чыгара, шудан булырга өйрәтә инде мәхкәмә шәригать. Иң мөһиме, менә шушы кысулар башлангач, мөселманнарны бердән-бер аларны ял итәргән оешма шул булып чыга. Менә шушы әйберне аңлагач, анда теге нишләп бу оешма бар икән дигән сүз дә китә.
müftini de olay tanqitleu bite. Çünkü kureler реально yerden şulardan bara. Hem mene şu kıyırsızlığın sayın birler şu işi mümkünlük tuğa. 1905 yılın sayında tege Duma yışkaş Müslümanlar salım tülevşil buğudan tuktap saylavşığa aylanırlar. Dağın kerek ola mahkemeye şargıya. Koydan kimin takdim eterge müstübe barıp keң şeyler bey. Koyda işek şamurga tiyir. Kilip sağa sağa getirganlar köp meselelerini. O seyisine kilip karatargan bula. Haminde bile şuna şey paraganda, koyman alganda Tatarlarını, Müslümanları birleştirip boyunca en zor oralını Sufiler bilen birge indi. İki köş bizim var, iki institut. Onlar şuşlar başka bir çıkanlar. Şunun hesabına gelip çıkan bizden Tatar milleti beterge bula. Çünkü başta millet dini, Müslüman bir diniyeti bulup uyuşkan. Demek, o şundan da bizden mahkemeye şargıya dini medeni avtonomiya bulgan. Çünkü biz milli avtonomiya diysek, onda onun tağın üstleme punkutlar var mesela indi. Dünyavi hakimiyet jirde tübaktagi. Hem hatta gubernör dairəsində barlıq sutlarda Tatar tilinde barga tiyir. Bunda indi bütün Rusya'da üç türlü hukuki kırılgan. Birincisi Rusya'nın imperiyasının zakonları. İkincisi bizden buna mahkemeye şargıya okurunun grayesine tiren Amerika. Okurundagi şariat kanunları ul faydalanılgan koyda. Ul faydalanılgan gaile münasebetlerinde millik hem miras bulganda hem ahlaki yaktan qaraganda barsa da şuşa sufilarcha onların iletmesi boyunca bargan. Hem üçüncüsü Avuz cemiyetinde onda indi gayet boyunca bargan. Buna üç türlü şuşa bulgan indi. Buna Müslümanlarnınkı yani bütün yazışı bargan Tatar tilinde. Din ahillerinin. Yani millik bu boyunca, ahlak terbiyesi boyunca, gıybet kılı boyunca, ota bile ana münasebetleri boyunca cemaat meseleleri Tatarça yazışkanlar. Müftü şargılarını Rusçaga tercüme edip iki dilde jibergen. Yani şu ülkelerde Tatar tili o şındakta administratif dil bulgan. İkinciden indi Tatar kitaplar çıkan hem dini kitaplar. Müftiyet kontrolü etken. Yani kitap çıkarı ülkesinde de o kontrolü etken. Ondan sonra bütün mektep medrese açılgan bitindi. Olu tuğulsa bile onun koramağında bulgan. Hatta 1874 yılda Tortabolgaç'ta benim Tortabolgaç'ta onun kolunda kalan şey Mollaların kolunda bulgan. Olu bitinde onda kim kelgen tekşirerge? Kelgen Rus oyunları. Tatar söylemegen. Onlar kelgenler de alganlar arası birin, bana perimetrini çıkanı. Binanın. İşe bala okuy, işe bala okuta açot gitti. İşe okuta, nerse okuta, kim okuta, birisini ölmegenler. Yani mektep sistemisi. O indi tradisyon mektep bulgan. Lakin ondan sonra dünyavi mekteplerin kolunda bulgan. Dünyavi mektep özgerip kurgan. Bizde bitinde tege dünyavi şahsi mektep polarjinisi çıkan. O çıkan birinci bitinde savaş başlarından. Lakin ona kuşmaganlar. Yani jadid mekteplerde de dolayısıyla bilen mahkemeye şarkıya kolunda bulgan. Yani o bütün dünyavi Avrupalar şu mektebi bulup tura. Onsı da şunun kolunda. Hem indi mahallelerde din kanunlarının öte varsa da onun kontrolünde bulgan. Ve şu şeyler sanıp çıkkanda indi bizden şın mağanasında dini medeni avtonomiya bulgan. Hem onun en yukarı noktası, hem hakimiyet tanıtırgan, hakimiyet bir hukuklardan faydalı o bütünde şu hukuklar negizinde yışkan. Hem bu ödürsün etkende bütün halkla kadar şöyle bulgan. Başkalarına kadar, Almanlarına kadar şöyle bulgan, şu revişli. Belki indi bizlikler kübrak işleyenlerdir teki yukarı hukukla başlağaç. Hem indi bizlik dinekil adavetinde şu sevdagerler de şu üniversite işleyenler. Yani alıp karasan onlar bütün aşağı başlayanlar teki 19. yüzyılda 20. asır başında teki
мәгърифәтчел мәдәни оешмалар. Һәм инде теге хәйри җәмгыятьләре. Ашып карыйсың, һәрберсендә пункт бар. Дингә ярдәм итәргә, мәчеткә ярдәм итәргә. Бу бит инде килеп чыга, ярдәм итәләр икән. Алар инде аерым ачсалар да шушы системага кергән булып чыгалар. Әле айгына түгел, менә теге 5нче елда чыккан уставта язылган. Барлык мөселманнар ачкан дөньяви оешмалар, алар бит инде язганда шулай мәхкәмә шәргән карамында булачак. Барсы да. Алар шушы менә ул проект, ягъни ул проект dini мәдәни оешманың конституция дәресләрендә дә күреп булган. Ләкин хакимият аны тормышка ашырмый калган инде. Революция сүнгән, Дума ешкан, Дума ешкач инде анда элеккечә үткәргә мөмкин булмаган яңа әйберләрне анда рус чиновниклары, рус делегатлары дөресрәгә кысыла башлаганнар бик каты. Башта планлаштырылган булган бер совещание аркылы чиновниклар җыелалар да, карыйлар да, тигән хәйләләр дә үзләре хәйтеп куялар. Ул система, ул модель юкка чыккан. Шуңа күрә аларның планнары барып чыкмаган инде, бер сүз әйткәндә.